как всегда, мында скейтборд зонасы. Шулай. Тегенде этләрнеке, дальше кешеләрнеке. Всем поделили. Мында футбол поле. Шулай. Кызык беле. Шундай хәл бушлар. Мында, конечно, барыбер бу шәһәрдә киңрәк, беләсезме? Юллары киңрәк, ну, как-то. А Парижның үзендә вообще бөтен нәрсә тар анда, үзенә тишим анда. Ну, не скажу, что киң монандай җирләр бар анда. Всё засажено домами. Притык бөтенләй бер анда. Вот так вот. Так и так бу үзе дәүләт узкий какой-то. Всё скукоженно построено. Вот старый город, да, так можно сказать. А моно новый